Көңілні тыңласаң, Европаға саяхатке барырға мөмкин. 29 декабрьға қадар радиода барған Евротур бәйгесінің суперфиналистлары белгіленді. Бүгін олар иртәнгі 7-ден тур эфирда өзләре белән таныштырды. Иртәгә оларның берсе җиңүче исеменә лайык булачак. Шет елгә бару гади укытучы Ландыш Хәмитованың күптәнге хыялы. Ай дәвамында СМС ярдәмендә сорауларга җаваплар язылган, иҗади эшләр башкарылган инде. Бүген ул бәйгенең соңгы этабына биремнәр алды. Күңелне тыңлагач, Евротур акциясын ишеткәч, дөресен генә әйткәндә күз алдыма китермәгән идем. Монда студияга чакырырлар дип, яңа ел алдыннан шундый матур хыяллар тормышка аша икән ул. Гөлфия апаның да чәршәмбе иртәсе радио студиясендә башланды. Ул хәзер күңелнең даими тыңлаучысы гына түгел, Евротур бәйгесенең суперфиналисты да. Бүләк кенә дип әйткән булсалар, может катнашмаган да булыр. Европага путевка дигәчтен миндә теләк туды, катнашу теләге. Суперфиналистларның җиңү теләге зур, әмма юллама берсенә генә эләгәчәк. Чын мәгънәсендә авыр һәм кызыклы көрәш иртәгә башланачак. Күңелнең һәрбер диджее бу ике ханым өчен үз биремнәрен әзерләгән. Безнең финалистларда сәламәтлек буенча да, хокук буенча да, артистлар тормышы буенча да, һәм инде яңа технологиялар буенча да сорауларга җаваплар бирергә туры киләчәк тур эфирда. Шулай аларның иҗади номерда әзерләүчеләре була һәм тагын бер шартыбыз, алар безнең 29 көнне җиңү яулау өчен әле яңа ел костюмыннан килергә тиеш. Ял итүгә юллама алу өчен 20 000 сумлык сертификат Күңел радиосы тарихында беренче тапкыр уйнатыла. Кемгә бәхет елмайганын беләсегез килсә, күңелне тыңлагыз. Акцияның барышын онлайн режимда да күзәтергә мөмкин. Ә бәйгенең шартлары турында тулырак Күңел радиосының сайтыннан белә аласыз. Гүзәл Шихапова, Радик Гатин, яңалыклар.